китапның үз тормыш юлы. Адәм баласы кебек ул күкләрдә ярала, дөньялыкта туа, җәмгыятьтә җитлегә үсә, ул көч җыярга да, дан казанырга да, тәүге тапкыр һәм мәңгегә яратылырга да, онытылуга дучар булып, тузанлы киштәләрдә үкенешкә калган зур тормышын төкәнләргә дә мөмкин. Әмма ерак чакрымнарда, тарих шыңгыларында эзләнгәндә, халкыбыз күңелендә әле уелып калган, мактанырлык, авыз тутырып сөйләрлек горур һәм бәйсез булырлык, гыйбрәт алырлык, кола җитмәслек, шатланырлык һәм дә йөрәкләрне пәрә-пәрә ярып сызланырлык даһи китапка тап буласың. Мында мәсәлән була күреп менә Габдушакур Апаковны. Чыгарсың, күрсәтегез. Казан сәүдәгәре, урта куллы сәүдәгәр дип әйткәннән җиткән Тукай урамында булган җырты бүген көндә сакланмаган. Бик кызыклы шәхес, иенә пианинога кадәр тоткан, үзе музыка дәресләре ала торган кеше булган. Аның җыртында күпмедер вакыт Муса Бигиев тә яшәгән булган, тукталган булган Казанга килгән вакытларда. Фатих Амирхан мәсәлән Алислак газетасын шуның җыртында чыгара башлаган. Язмыш китабының үз кануннары, үз фәлсәфәсе, үз ялык тормаучы хикәяләве бар диләр. Кай чакта ул синнән миннән сорамыйча, без белеп оныткан тарих барышына нокта урынына өтер урынына күп нокта куеп, ирексездән аның дәвамын тудыра. 20-нче гасыр башында татар иҗтимагый хәрәкәтенең алтын чорында зурдан кубы башланган эшләрне куәтләгән, мәгърифәткә өндәгән, милли агарту сәясәтен алып барган татар халкының язмышын үз язмышы итеп кабул иткән, хәтта бер буында туганлашкан да данлыклы Аппаковлар һәм дә Әмирхановларның нәсел дәвамчыларының шәхси архивындагы әлеге көнгә кадәр сакланып калган бу акылы каралы фотографияләр насыйпның бер зур бүләгенә тиң булган очраклылыктыр. Шулай бу архив белән безгә килеп керде менә шундый фото, бу Вафа Бахтияров дигән кеше, ул Тукайның дусты, Фатих Амирханның дусты, алар бергә Фатих Амирхан белән Алислак газетасын чыгаралар, шуларның редакторының берсе. Бусы Фәхрислам Агиев, атаклы безнең татар журналисты, язучы, балалар язучысы. Бусы Чистайлы Закир Ишан Камаловның улы, Ибрахим Камалов Әл-Әсхарда укыган кеше, заманында атаклы имам, мулла кеше. Күбесе инде булар менә шул Камаловларда, алар репрессияга 30-нчы елда эләккән кешеләр инде. Тарих буенча заяга үтмәгән сансыз исәпсез бу гомерләр өчен җан тетрәүдән, күңел сыкраудан, йөрәк әрнүдән утырып еларлык. Китап язмышы кеше язмышы диләр шул. Халкыбыз үз тарихында күпме генә җәбер золымнар, кимсетүләр, изүләр күрмәсен, эзәрлекләнмәсен, тибәрелмәсен, карчыга тырнагына ләккәндә зур сынауларга дучар булып та, хәсрәт иңгән иңнәреннән иң кадерле йөгөн китабын төшермәгән. Арка капчыкларында, ат йөкләрендә мөхәҗирлек иткән, кашып посып ташылган, идән астына, абзар артына, чорналарга качырылган, яндырылган, батырылган, хәтта күпмесе җир куенына тапшырылган Кыйсаи Юсуфлар, Нәгъҗил Фәрәдисләр, Кисек башлар, Бәдәвамнар, Хөсрәү вә Шириннәр Феникс кошудай үз көленнән янә яралып чыга. 15ләп авыл да булдык. Иң уңдырышлылары дип әйтимез, инде авылларның күп табылган. Мирҗәм белән Пешәңгер булды, Нысы дигән авылларда булдык. Шура дигән, Шурабаш дигән авылда булдык инде. 300дән артык берәмлегә әйбер генә алып килдек, без экспедициягә кайттык бу елда. Алар инде кул язмалар, басма китаплар, журналлар. Иң бұрынғысы 16-нчы гасырга карый. Ничек сакланган? Коръәннең фрагменты. Коръән фрагменты Урта Азияның кызганыч тулы сакланмаган инде ул, әмма ләкин сакланган өлешедә шактый әйбәт кадерләп саклаганнар. Шулай ук иң сөендергәне берничә ел инде очраганы юк, 4-5 ел Кылгалиның Кыйса Юсуф әсәре чыкты. 2 нәсхә, 2 күчермә, менә берсе 18-нче гасыр ахыры, берсе 19-нчы гасыр уртасы. Буларны жуылган иткән әйме? Жуылган дип инде ничек дип әйтик, менә күпмедер дәрәҗәдә чистартылган инде алар. Ниндидер эремәләр белән чистартып алалар. Дөрес буларны бөтен
Гөмбәшекләрдән дә давалап бетереп булмый. Алар бездә бик күп. Аңа бик куәтле реставрация үзәге кирәк. Кирәгәйме? Зур проблема. 30 еллык археографик эшчәнлеге нәтиҗәсендә Татар милли китапханәсенең сирәк китаплар бүлегендә 9000-нән артык саклау берәмлеге җыелган була. Алар арасында борынгы кулъязмалар, китаплар, гәзит, журналлар, хатлар, сәяхәтнамәләр, сүрәтләр бар бу милли мирас авыр йөк булып кына ятмыйча, елда өйрәнелеп, эшкәртелеп, фәнни әйләнешкә кертелеп бара. Фәнни хезмәтләр языла, китаплар бастырыла, интернет шелтәрләренә борынгы кулъязмаларның именият күчермәләре салына. Әмма киләчәк буыннарга калдырасы мирасының гомерен күпме генә озайтырга теләсәк тә, ни аяныч, аның язмышы кеше язмышы кебек, бер Алла кулында. Күргәнегезчә, кулъязмаларның бик күбесе реставрацияләүгә мохтаҗ. Россия күләмендә бу мәсьәлә кузгалып китте. Россиянең мәдәният министрлыгы, Россия дәүләт китапханәсе белән, Мәскәүдәге дәүләт китапханәсе белән бергә төрле өлкәләрдә, республикаларда реставрация үзәкләре ача башлады. Түбән Новгородта ачылды, Рязаньда ачылды. Алар иң беренче елны ачылдылар, менә ул 2 ел эшләде, менә хәзер 3нче елга заявкалар тутыра башладык. Бездә милли китапханәдә заявка тутырып җибәрдек. Кызганычка каршы без хәзергә әле ул проектка эләкмәдек. Без аңа бик мохтаҗ. Билгеле булганча, инде 11-13 йөзләрдә үк Болгар дәүләте Европада иң алдынгы илләрдән саналган. Биредә мәхәббәт сарайлар да булган, мәктәп-мәдрәсәләр дә эшләгән, галимнәр, шагыйрьләр дә яшәгән, моңа кире каккысыз дәлилләр дә бихисаптыр. Ташлардан, металлдан, сөяктән ясалган әйберләр күп сакланган. Әмма Болгар чоры әдипләренең Ногмани, Сәмәрканди, Болгаринең кулъязмалары берсе дә сакланмаган. Без аларның тормышы, булмышы турында гарәп сәяхәтчеләренең бу шәхесләргә бәйле булган шәрехләреннән генә укып белә алабыз. Әлбәттә дә барысына да бер гаеп. Халкыбызның аянычлы язмышы диярсез. Хәер, бу фикердә дә хаклык бар. Янгыннар, сугышлар аркасында бик күп мирас юкка чыккан. Әмма Болгар китапларының мәңгелектә югалуның төп сәбәбе ул да булса кагазның шикле гомре. 200 ел чамасы гына яши кагаз. С помощью дистиллированной воды каждый лист промывается многократно от 10 до 20 раз в дистиллированной воде. Дистиллированная вода, она удаляет кислоту из бумаги, которая разрушает целлюлозу. Болгар Ислам академиясенең ислам мирасы үзәгендә 1000-нән артык китап һәм борынгы кулъязмалар саклана. Шәхси архивлардан, ерак кыйткалардан җыелган бу гыйлем чишмәсенә халыкның киңәшчесе һәм юлдашы булган иң кадерле тансык китапларга, дистәләгән әдәби, дини, фәлсәфи, фәнни, гыйльми әсәрләргә нәкъ менә биредә яңа тормыш бүләк итәләр. Китапларны заманча реставрацияләү дөньяда шактый таралган һәм билгеле булган технология. Болгар Ислам академиясендә баштан алып ахырына кадәр бу эшнең бар төре дә башкарыла. Вот этот реставрационный световой стол, здесь мы определяем моменты, которые мы должны добавить в бумагу, то есть восстановить. Восстанавливаем с помощью вот такой, это вот японская шелковая бумага. Вот с помощью ее мы добавляем все моменты, которые у нас утрачены. Әмма китапның тышын йөзен үзгәртеп кенә, яңа орлык салып кына ашлы була алмассың. Иске бишмәтен салып ыргыткан борынгы кулъязмаларның кыйммәте киемендә түгел. Аның кадере җисемендә, эчтәлегендә, фикерендә, мәгънәсендә бит. Ул Саксини. Саксин нәрсә ул? Ул Болгар шәһәре, но только на территории сегодняшней Астраханской области. Хәзер без аңлыйбыз, что заманасында 40-нчы елларны обком партияга бирелгән определенная граница. Моны болгарлар тарихын өйрәнегез в пределах своей административной единицы. А болгар шәһәрләре Идел буе буйлап табыла, и Астраханда 4-5 хәзер шәһәр ачылдылар, алар бөтенсе болгар шәһәрләре. Борынгы әдәбиятыбызның кыйммәтле ядкәрләреннән берсе булган гасырлар буена кул язма хәлендә укылып, сакланып килгән, татарлар арасында иң популяр, аның милли рухына якын булган әсәр
ул да булса Кыйсай Юсуфтыр. Кол Галинең бу поэмасы татар халкының билгеле булган иң борынгы әсәрләре рәтендә. Әлбәттә дә, галимнәргә Болгар чорына караган Бакыр Ганиның Ахыр заман китабы, Рабгузиның Кыйсай әнбиясе, Әхмәт Ясәвинең хикмәтләре дә билгеле, әмма Болгар дип сөйләү генә безгә җитми. Көтелмәгән дөнья хәлләре, яңа ачышлар тормышыбызга яңа үзгәрешләр кертә бара. Юкка гына ат аунаган җирдә теге кала димиләр. Кол Галигә кадәр үк 12нче йөзнең беренче яртысында Болгар шәһәрләренең әйдә баручы үзәкләренең берсе булган Идел тамагында урнашкан урта гасыр Сәүдә шәһәре Саксинда яшәп иҗат иткән галим, дин белгече Сөләйман бине Дауд әс-Сүвәри әс-Саксининең гарәп телендә язылган бакчаларның гүзәллеге һәм дә сырхау күңелләренең юанышы дигән дини фәлсәфи трактат табылды. Ислам мирасы үзәге җитәкчесе Сөләйман Рәхимов татарның археографиясендә бүгенге көндә табылган иң борынгы бу гыйльми һәм дә мәдәни ачышына төрки архивларында Сөләймания китапханәсе фондында тап була. Бу бит нәрсә күрсәтә? Безнең нәрсә дә интеллектуаль дәрәҗәсен күрсәтә. Халкыбызның. Да, ул шулкадәр югары дәрәҗәдә язылган 12нче гасыр өчен. Алар бездән ким булмаган, безнең бабаларыбыз. Фикерләү бик көчле булган, кишлерәк булганнар, фикерләү көчле булган. Монарма подача материалы, ул бит кешеләргә теге мөрәҗәгать итә, алар белән бу мәҗлес, алар белән как бы сөйләшә. Мәҗлес. Ул аны аңлата, бик доступный тел белән аңлата. Менә шул шаккаттыргыч булды миңа. Уровень, дәрәҗә, югары дәрәҗә. И аннары бу безгә аңларга бирде. Димәк, безнең Болгар дәүләте бу сыйныф белән, бу сынарлар белән шикләнмәгән. Ул Хәзәр диңгезенә кадәр. Ләкин кайберәүләр монда түгел, башка җирдә яши торган, бик танырга теләмәйләр. Аны танысаң, димәк, татарларның опять офыклары киңәя. Уттай отылган, яшендә яшнәгән, җил кебек шаулаган, Идел елгасы кебек ярларыннан ташып чыккан бу бөек мирас күңелләрдә ихтыярсыздан соклану катнаш гаҗәпләнү хисен уята. Кайда гына безнең эзләребез сакланмаган Төркия, Австрия, Англия, Венгрия, Франция, Румыния борынгы китапханәләрендә татар кулъязмаларының табылып торуы турында хәбәрләр еш килеп тора бит. Бу искелек исе тынга каба да, сулыш та ала алмыйсың. Кулыбызда нинди зур тарих битләре, без аңламассак та күкләр аңлый аны. Әмма бөек татар шагыйре Разил Вәлиев әйткәнчә, Нәгъҗил Фәрәдисне генә түгел, кабер ташларындагы 3-4 сүзне дә укый алмыйбыз. Бабасы язганын оныгы укый алмасын инде. Дөнья куабыз, алга омтылабыз, үз тарихыбызның төбенә төшәргә ихтыярыбыз да, көчебез дә җитми. Мин Кавказда булдым, Дагестанда. Дагестанда институтта саклана кулъязмалар. Шактый зур коллекциялар бар. И шунда мине бер нәрсә гаҗәпләндерде. Алар әйтә, иң зур өлеше бездә дә халык кулында ди. Мен әйтәм, моннан да зурракмы? Моннан да зуррак өлеше безнең халык кулында ди. Һәм буларның каталогы бар. Фәлән авылда, фәлән кешедә, фәлән әйберләр. Фәлән кешедә, фәлән әйбер адреслары. Халык саклый, дәвам итә саклый. Бездә ул традиция кызганычка каршы юкка чыкты. Әлек бит бар иде улай. Бар иде. 70нче елларның ахырында яңа буын килгән, аларны бөтенсен сарайга чыгара башлады. Сарайга чыккан китап безнең булажыбыз белән үлемгә дучар. Да, ул юкка чыга моментально. Юкка чыга. Шуңа күрә менә ул показатель шундый. Димәк, бездән эзелгән нәрсәдер, безнең алып буын бирә алмаган. Килгән буылга аңлата алмаган ул. Бу чылбырның мөһимлеге. Да, ул аны сындыра алмаган. Бикле иләргә кереп булмый бит. Аның бары каядыр хуҗасы бар, ул башка җирдә яшиме инде. Кем белгән анда нәрсә чармасыннан инде байлык сакланып ятканын битендеме. Аннан соң шактый гына очрый, менә быел да шулай кайбер авылларда әйттеләр, чыгып күмдек, яктык, без аны нишәтәбез инде.
сыңрак килдегез дип, ул ел сайын була торган хәл. Сез аңласагыз, менә шушы васыят менә барсына да кирәкме? Мен уйлыйм, что барсына да кирәкми ул. Бу яшерен шикләвек төше һәр кешенең дә тешеннән үтми диләр шул. Үтәр иде дә. Бу белем гранитын кайызлап караучылар, гомрен бер мәгънәгә салып, тормышын, көнкүрешен үз халкы тарихыннан, мирасыннан, аның мәнфәгатьләреннән, үз кайгы шатлыгыннан аермаганнар гына арабызда сирәктер. Моның өчен яралганда ук дахи булып яралырга кирәктер. Тумышы белән Туймазы районының Нарыш авылыннан булган, Бөек Ватан сугышының утлы юлларын кичкән, хәтта Совет заманында ук үз халкына, аның теленә, диненә тугрылыгын саклаган, дистәләгән еллар туган авылында имам вазифасын башкарган Исмәгыйль Сәлимшинның кылган гамәлләре, киңәш насихәтләре, аның якты истәлеге, аның рухына дога булып ирешсен. Хәзер әйтик, менә әтиемнең Коръәне исән. Әтиемнең Коръәне исән. Аннан соң менә 1001 хәдис дигән китап исән. Шуннан соң бер китап менә әти шул үзе нитеп язган инде, Коръәнне тәфсир итеп язган. Демәк, ул Коръәнне өйрәнгән галим була, әйме? Коръәнне өйрәнгән галим. Ул Коръәнне су кебек ишкән, беләсезме? Ул аны өйрәнгән генә түгел. Ул аны су кебек ишкән. Күршеләр өйрәндергә, намаз укырга да өйрәнергә йөргәннәр, Коръән укырга да өйрәнергә йөргәннәр. Габдулхай бабай 100 яшьлек, мәрхүм идурына җәннәттә булсын. Менә ул ey балакаем, Исмәгыйль бик гыйлем кеше иде. Бик гыйлем кеше иде. Җомга намазларына аны көтеп торадыр, җомга намазында башларга көтеп торадыр диде. Һәр гаиләнең язмышы аша халыкның зур тарихына эз салына диләр. Исмәгыйль Сәлимшин вафат булгач, аның яраткан кызы озак еллар буе кашыклап җыелган, таушалган, саргаеп, урны белән йыртылган, бузылган шәхси архивыннан, борынгы язмалар арасыннан иске татар имләсендә язылган атасының васыятен табып ала. Гомере буе иманга, аң белемгә, мәгърифәткә ябышып яткан, өстен фикерле, үз карашлы, тайшынмас, баш бирмәс Чал картның бу халыкка әйтеп калдырган сүзләре тетрәндерә. И балалар, мин сезгә васыят язам. Гомер бик тиз үтә икән, юк, кире кайтмый ул балалар. Дөньядан киткәч, алдан җыеп калдырган малның бер төрле ярдәме дә тими. Дөнья ахиратның игенедер. Дөньялыкта игенне әзерләмәсәң, ахиратта ашыгырсың. Авырлыклар килсә, кешедән күрмәгез. Һәр авырлык һәм дә тарлык үзебезнең начарлык сәбәбеннән киләдер. Бу васыят, әтинең бу васыяты, ул рухи васыят. Без бик күп күрәбез васыятларны. Алар язган кешеләр дә бик күп. Аларның бит күбесе теге мал булу белән генә шөгыльләнәләр дип әйтикме? Менә бу васыят, бу рухи. Аның бөтен кайгысы дин турында булган. Ничек итеп балаларын тәрбияләргә, безгә үзебезнең балаларны ничек тәрбияләргә, ничек итеп яшәргә, менә шушындый бик матур, шушындый киңәшләр биреп калдырган ул безгә. Фақат шул вакытта гына кайшан вәҗдан нирбатын хасил кылган рух. Фақат шул вакытта гына кайшан акыл нирбатын хасил кылган милли тел. Фақат шул вакытта гына кайшан акыл нирбатын хасил кылган әдәбият, мәдәният, җәмгыять тәрәккыятькә, ягъни прогресска барыр. Күп кенә сорауларны шишә алмаган, аларны өстән генә йырмачлап чыккан икеләнүләр, шикләр тузагында яшәткән, халыкның аң зиһенен бутарлаган бу заманалар нинди таза йөрәкне әрнетмәсен. 90-ның теге ягына чыккан, олы тормыш кырын иңләгән Хәтер мәчетенең имам хатибы Харис хәзрәт Салихҗан
дин, иман белән яктыртылган, туган туфракта яралган борынгы эштәлек ярдәмендә генә камил шәхес тәрбияләп була ди. Тукайта зормы дисәң зор түгелдер, безнең авыл кичкенә. Мин Тукайга ияреп сабый чакта зормы дисәң зор түгелдер, безнең шутай урташа. Халыкның кигән киеме ямау бишмәт тәпиендә чабата. Менә шушы тәпиендә чабаталы зирәк укымышлы кешеләребез бөтен авылы белән гарәп харифләр укый яза белә иде. Бөтен авыл Нинди гыйлемлек. бөтен оештыручылар моның авылның мәгърифәтчеләре. Борынгы риваятләрдә Шутай авылның Булгардан килгән Шутай исемле бер кеше салган диләр. Бу авылның исеме хәтта Мәрҗани хәзрәтнең Мөстәфәдел әхбар тарихи язмасында да искә алына. Революцияга кадәр үк мәдрәсәле, берничә мәчетле булган авыл татарның белем, мәгърифәт учагы булып торган. Биредә укыган, тәрбия алган шәкертләр замананың югары казанышлы гарәп телендә язылган әдәби һәм фәнни китаплар нигезендә тәрбияләнәләр. Танылган гуманист Нурзәдә хәзрәт Насыйхи революцияга кадәр үк һәр авылдашын гарәпчә укый язарга өйрәткән, уку-укыту методикасын фән дәрәҗәсенә күтәргән галим була. Казан шәһәрендәге дә бер урам Шутайда туып үскән атаклы профессор, физика, математика фәннәре докторы Нургаяз Гарифҗанов исемен йөртә. Татарның бөек тарих китабына кергән бик күп фән, тел, дин галимнәре бу игелекле җирлектән чыккан булган. Шабата кигән киеме шабата. Шушы авылдан шабаталы ямаулы бишмәт белән йөргән, татарча укыган балалар. Татарча, без рус телен өйрәнә дә алмадык, укытучысы да булмады. Татарча укыган балалардан, карагыз әле, 3 академик бер авылдан, 3 полковник, 1 Советлар Союзы герое. Карагыз әле, укып карагыз әле сез әзгенә китапларны. Коръән аятләренә, хадисләренә, борынгылар сүзенә нигезләнгән, гомум кешелек әһәмиятенә ия булган безнең көнгә кадәр килеп ирешкән бу мирас киләчәк буынны тәрбияләүдә яңаша фикер, яңаша караш булдырырга сәләтле. Данлыклы мәгърифәтчеләребезнең, тарихи шәхесләрнең, борынгы язучыларның, шагыйрьләрнең кагазгә ингән уй-фикерләрен бер учка җыйнап, туплап, ул да үз халкына, үз саллы мирасын язып калдырган. Бу китап ойда, рухта, калыпта сугышка киткәннән бирле йөрде. Бу китап 40 ел язылды. Татарны саклап калган 2 нигъмәт бар. Берсе милли тел, икенчесе дин. Аны һәр барсы, чөнки бу хак. Только тел ва дин аркасында без милләт булып сакланып кала алдык. Татар дөньясын түземлелеккә, миһербанлыкка, сабырлыкка өндәгән, матурлыкны күрергә өйрәткән, гыйлемлеккә этәргән катипләрнең, Мөхәммәдиярларның, 30 имәниләрнең, Шиһабетдин Мәрҗәниләрнең салып калдырган бу олы юллары, чорларны кичеп, тар сукмакка калмыйча, тарих түренә чыгар әле. Язмыш китабына язылган тәкъдиреңнән кача алмассың диләр. Татарның язу тарихының гаять шанлы, данлы, дәвамлы үткән озын юлы бар. Рун язуы, гарәп язуы, латин язуы, кириллица, кыска гына вакыт аралыгында 3 алфавит алыштырып та үз мирасын саклап кала алган, буыннар бәйләнешен үзмәгән, дәвамчылыкны булдырган икенче шундый халык бар микән? Иәре дә, йөгәне дә булмаган, әсәрләнгән аттай тузан өерен күтәреп чапкан бу заманнар күпме генә каурыйларыбызны кайырмасын.
Татар халкының әле үз бөек китабы булганда һәм ул китапны саклаучылары, яклаучылары булганда, моңнарыбыз еракларга, өметләр яралган офыкларга, бәхетләр иңгән киңлекләргә илтә.